1 октябрьгә кадәр ташламалардан файдаланучы өлкәннәр киләсе елга медицина хезмәте күрсәтүгә социаль пакетны яки айлык акчалата түләүне сайлый ала. Социаль пакет хроник авырулардан интегүче кешеләргә түләүсез медицина хезмәте һәм кыйммәтле препаратлар алырга мөмкинлек бирә. Кайсын сайларга хәбәрчебез кызыксынды. Как здоровье ваше? Терпимо. Терпимо? Жалобы есть какие? Мулланур Габитов 10 ел инде Казандагы эндокринология диспансерына йөри, шикәр авыруыннан интегә. Мулланурга көнгә 5 тапкыр инсулин укулын кадыйлар. Укул өчен кирәкле комплектны социаль пакеттан файдаланып бушлай ала. Бик отышлы ди. Чөнки менә мин 10 ел буе менә бу диспансерга йөрим. Билгеле, мин башта белмичә йөрдем бу шернең ни хикмәтле, ни нәрсә икәнен. Инде белгәндә минем шикәр 23-кә менгән. Менә шушында килеп шушы диспансерга төпләндем. Даруларны шуннан алам һәм федераль үзәктән биргән социаль пакет белән мин кулланам. Ел сайын ташламалардан файдаланучыларга сайлау мөмкинлеге бирелә. Ай сайын медицина хезмәтләре дарулар өчен 800 сумнан артык акча яки социаль пакеттан файдаланырга була. Авыруларга икенчесе отышлырак. То есть при сохранении соцпакета Социаль пакетны саклап калганда кеше үз сәламәтлегенә алдан акча сала. Ягъни кыйммәтле дарулар белән дәвалану кирәк булган очракта үз сәламәтлеген алдан иминиятләштерә. Статистика авыручылар файдасына Казандагы эндокринология диспансерының 10 меңнән артык пациентының нибары 20се социаль пакеттан баш тарткан. Өлкән яшьтәге кешеләрнең 1 октябрьгә кадәр сайлау мөмкинлеге бар. Фәнис Мөхәммәтов, Мурат Бетшин, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.